Азнакай халкы өчен бик олы зур горурлык. Без инде һәрвакыт мактанабыз бөтен җирдә, Зәйнәп ул безнеке, Азнакайныкы дип. Чынлап та шулай, сез үзегез дә беркайчан да Азнакайны ташламадыгыз. Нинди бәйрәм үтә бездә, һәрвакыт киләсез, вакытын табасыз, Сабан туйлар, шәһәр көннәре, шушы яңа елларыбыз, Чатыртау җыеннары, һәрвакыт менә сезнең белән бергә үткәрәбез. Бик зур рәхмәт сезгә, шундый идея өчен. Ел сайын, Алла бирсә, бергәләп үзебезнең халкыбыз белән шушы фестивальне, сезнең туган көнегезне матур итеп бергә үткәрергә язсын. Әле безнең тагын да зуррак стадионнар бар. Монда менә халык та сыйып бетмәй, шуңа күрә икенче елларга, Алла бирсә, үзебезнең стадионда олылап, зурлап, менә матур итеп үткәрербез. Менә күпме кунаклар алып килгәнсез безгә. Татарстаныбызның якты йолдызлары, җырчылар, артистлар. Biz инде аларны телевизордан гына күрәйек, Инстаграмдан гына күрәйек. Хәзер инде менә аларны күрәбез, ишетәбез. Ансы өчен дә бик зур рәхмәт. Чынлап та шундый зур бәйрәм бүген. Азнакайыбызда менә сезгә бик зур